Күңел радиосы. Язмышлар ярында. Әдәм баласы дөньяда әллә ни кадәрле кешеләр арасында яшәсә дә, ул ялгыз, ул шулай яратылган. Шуңа күрәдер, тормыш сынаулары алдында да, фәлсәфәгә бирелеп, уйларың белән ялгыз гына калганда да без моны тоябыз. Һәрберебез аерым кисәкче, һәрберебезнең үз язмышы. Менә шул язмыш сызган юлларны сайлаганда да без ялгыз шул, һәм кай вакытта ялгыш адымнарды ясыйбыз. Эфирда язмышлар ярында тапшыруы, студиядә тапшыруның авторы һәм алып баручысы мин, Лилия Закирова. Язмышлар ярында тапшыруын күпләр күңелләрен бушатыр урын итеп, ялгызлыкта туган уйларын башкалар белән уртаклашу усул итеп күрә. Әгәр бу тапшыру сезнең күңелегезгә тәэсир итеп, яшәеш, тормыш хакында тагын бер уйланырга мәҗбүр итә икән, без бик шатбыз. Чөнки уйлар һәм үз анализ тормышта ялгыш адымнардан саклап каладыр. Ялгышлар булмаса, бәхетсезләр азрак була. Дөньяда бәхетлеләр күбрәк булган саен, яшәү кызыграк һәм матуррак та. Ә бит вак-төяк кенә булып күренгән тормыш мәшәкатьләре һәрберсе безнең яшәешебезне тудыра. Димәк, һәр адымыбызда нинди дә булса мәгънә бар дигән сүз. Бүгенге тапшыруга килгән хат гомерлек, мәңгелек дисәк тә була торгандыр тема. Килен һәм кайнана темасын күтәрә. Бу безнең халкыбызның һәр гаиләсенә кагылган проблема. Һәм ул булган һәм хәзер дә дәвам итә. Чөнки кемдер үзе килен, кемдер кайнана, кемнеңдер кызы килен һәм һәрберсенең үз дөрестлеге, үз карашы тормышка. Хатны ачык. Тапшырылмаган хатлар. Исәннәрмесез, күңел радиосын алып баручысы, безнең күңелләребезне күтәреп торучы дуслар. Сезгә хат яза сезне бик тә яратучы ханым. Мин сезнең язмышлар ярында тапшыруын бик тә яратып тыңлап барам. Минем сезгә шул тапшыруга хат язганым бар инде. Радио тыңлаучыларга биргән киңәшләрегез өчен зур рәхмәтләремне белдерәм. Менә ул хатымның ахырында әйтеп язган идем. Бу миңа бирелгән сынауларның берсе генә дип. Мин оптимист кеше, дөньяның яхшы якларын гына күреп яшим дидем. Һәм менә тагын да хат язарга булдым. Мин кайнана, ике киленнең әнкәсе. Кайчандыр мин япь-яшь кызчык идем. Ел артыннан еллар тузып китте. Мин үсеп буйга җиткәнмен. Берәүләрнең тур башына килен булып төшкәнмен. Килен булып төшкән йортымда үз кызлардай кабул итте алар мине. Миңа кадәр ике килен төшергән булсалар да, алар мине бик тә якын иттеләр. Үзем дә әти-әни дип üzülеп тордым. Бик яраттым мин аларны. Чөнки мин әтисез үскән кыз бала, гомеремдә дә әтиемне күргәнем булмады. Әти сүзендә беренче тапкыр шушы гаиләгә килгәч әйттем. Ә бу гаилә зур иде. Иремнең сеңлесе белән инесе мәктәптә укыйлар. Сеңлесе бик тә кырыс булды. Шулай да каршы сүз әйтмәдем. Түздем, әләкләшеп йөрмәдем. Абый апаларын җылы каршыладым. Килсәләр тиз генә өстәл әзерләдем, сыйладым, зарланмадым. Кайнанам гел оныклар белән мәшкилә иде. Мин килгәндә инде 4 оныклары туган иде аларның. Балалар бакчалары җитмәгәнлектән, ул балаларны карый иде. Һәм менә безнең дә мәхәббәт җимешебез булды. Бер-бер артлы улларыбыз дөньяга килде. Әнкәй минем дә улларымны бик теләп тәрбияләште. Алар бераз үсә төшкәч, кыз бала алып кайттык.
кызыбыз гел кайнана машаган. Бик тә яраттылар аның үзен. Менә шулай. Алар белән дус тату яшәп 15 ел яшәгәннән соң хәер-фатиха алып үз йортыбызга күчендек. Еллар үтте. Бер-бер артлы үсеп җиттеләр балаларым да. Көннәрнең берендә икенче улыбыз өйләнергә теләвен белдерде. Дуслашып йөргән кызына 16 гына яшь иде. 11 сыйныфта укып йөри. Ятимә. Әби белән генә үскән кыз. Аңа бик тә авыр, эчә торган абыйсы бар, дәрес хәзерләргә дә авыр. Никах укытыгыз безгә, бергә яшисебез килә диделәр безгә алар. Ул вакытта үземнең дә гаиләм зур иде. Апам үлгәч, 2 баласы бездә тәрбияләнә. Шулай да әти-әни белән киңәшләштек тә риза булдык. Туй кирәкми безгә диделәр. Шуңа күрә зур иттереп никах укыттык. Килен мәктәпне тамамлады. Кызларыма әйтеп куйдым. Аңа усал итеп дәшмәгез. Кунак килсә, килен бүлмәсеннән чыкмады. Кая сезнең киленегез бердә күренми дип сорасалар, яшь бит әле ул. Яла торгандыр, шуңа чыкмый дип кенә куя идем. Мәктәпне тамамлау белән бәбигә узды. Бик тә сөендек. Һәммән аларның никахыннан соң ярты ел узуга олы улыбыз өйләнде. Кодагыйлар белән бергәләшеп зурлап туй үткәрдек. Шулай тулар узды. Никах белән ризалашкан киленебезнең ак күлмәк киясем килә дип елап утырганын ишеттем. Әти-әни булмагач, миңа туй булмый инде ул дип кызларыма да елаган. Авырлыклар белән генә булса да, бурычлы үлмәс дип, бәби туганчы тиз генә туй үткәрдек. 18 яшы тулмаган иде әле. Язылышу әлбәттә авыр булды. Ярар, матур гына яшәсеннәр дидек. 2 килен белән ярты ел гына яшәдек. Аннар аларны башка чыгардык. Тату яшәдек, Аллага шөкер. Алар тату яшәсеннәр дип үземне жәлләмәдем мин. Миннән күршеләр көлә иде хәтта. 2 киленең йоклап ята, ә син көтү куып йөрисең. Юк, аларның йоклар вакыты йокласыннар дия идем мин. Иң мөһиме матур гына яшәсеннәр. Һәм менә шулай гомер иткәндә ирем үлеп китте. Бик тә авыр булды аны югалтулары миңа. Мин ул исән чакта эшләми идем. Чөнки каты аурудан терелгәч, ул мине эшләтмәде, өйдә утыртты. Аллаһы Тәгалә сабырлыклар бирде. Эшкә чыктым. Анда юанам. Кайгыларым онытылып тора. Кызымны да кияүгә бирдем. Инде хәзер малай, килен, аныкларым белән бер көйгә яшәп ятам. Килен икенче баласын алып кайтты. Аныкларым өчен нишләргә белмичә булышам, арып талып эштән кайтсам да, балаларны алып калам, алар кая барырга теләсәләр шунда җибәрәм. Ә килен көннән-көн кырыслана бара. Тупас, ямсыз сүзләрен дә ишештем. Миңа гел йөрәгем авыр булыр дип тормый. Минем ширләремне сәпкә алмый. Мин дәшмичә генә кереп бүлмәмдә яшь түгәм. Көннәрдән бер көнне киленем миңа, минем бу йортта хуҗабикә буласым килә димәсенме? Минем белән сөйләшми, пешкән ризыгымны ашамый башлады. Үзе пешерә. 1 ел шулай авырлык белән яшәдем дә, кызым белән кияүемдә яшәп торам. Иркенләп үзегез генә яшәп карагыз әле диеп чыгып киттем. 4 ел бер кайда да эшләмәгән килен эшкә чыкты. Чөнки барлык түләүләрне дә мин түләп бара идем. Бер кеше генә эшләгәнгә яшәү бик тә авырлашты аларга. Ә балалар барыбер миндә булдылар. Кызым да ярдәм итте. Без алар тату яшәсеннәр дип ачы тотмадык, уралашырга тырыштык. Ә мин мончага өйгә килә идем. Ә килен мин килгәч бүлмәсенә керә дә бикләнә. Чыкмый. Улым, тавыш күтәрә күрмә, тавыш чыгара күрмә, үзе аңлар әле дип китеп бара идем. Барыбер малай түзмичә тавыш чыгаргалаган, күршеләр әйтә иде анысын.
Ник иңнән чыгып киттең соң син жүләр? Үзләрен куып чыгар диләр иде. Юк, мин бер кайчан да куа алмыйм. Кумыйм да, тавышта чыгармыйм. Кеше үзе аңларга тиеш. Киленем ел ярым буена кызым белән дә сөйләшмәде. Һәм менә кызым икенче баласын тудыргач, бәби туу белән котлап үзе шылтыратты. Белсәгез минем сөенүләремне. Шул көннән сөйләшә башлады киленебез. Балага 6 ай тулгач, мин дә үз өемә, үз бүлмәмә кире кайттым. Хавалар икенче үз өемдә дип сөенеп йөргәндә, шул көнне ялгыш басып аягымны сындырдым. Сөенеч белән көйнеш бергә йөри икән шул. Артык сөенергә дә ярамый. Инде бүгенге көндә бергәләп яшәп ятабыз. Әни дип әйткән сүзен ишеткәнем булмады. Һәм булмады. Сөйләшә, ә мин шуңа риза. Тату гына яшәсеннәр үзләре. Балаларны тигезлектә генә үстерсеннәр. Намазлар укыган саен теләкләр теләп һәм сабырлыклар сорыйп Худайдан. Без гел талашып торсак, өйдә бәрәкәт булмаячак. Мин олы кеше буларак моны аңлыйм. Балалар да күрә бит. 3нче сыйныфта укый торган оныгымның зурысы барсын да аңлый торган чагы. Мин аларның барсына да үрнәк булырга тиеш. Менә шулай яшәп ятам. Кая барасың? Алга таба бар да яхшы булыр дип өметләнеп яшим. Күңелемне төшермимен әле. Бу иң мөһим минем тормышта. Бар да булыр, Аллаһ ярдәм итәр әле. Ышанамын киләсе язмышка. Менә шундый хат килде бүген безгә. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, сезнең һәр кайсыгызның үз тормыш тәҗрибәсеннән чыгып әйтер сүзләре бардыр мөгаен бүген. Киленнәр, кайнаналар, шалтыратыгыз. Һәм шалтыратыгыз дип әйтер идем мин бүген ир-атларга да. Алар хакында бер генә сүз чыкмаса да, ике ут арасында калучы бу чиракта ир-ат. Кемгә җиңел, кемгә авырсың? Шит ят гаиләгә яшәргә килгән киленгәме? Бәлек булган чулын тәрбияләгән һәм аны башка хатын-кызга тапшырган кайнанагамы? Әйтеп үткәнемчә, ике иң кадерле хатын-кыз арасында калган ираткамы? Нигә күпләр әкияттәге 3 агач арасында адашып бәргәләнгән кешеләрне хәтерләтә? Килен кеше, кием кеше дигән караш бүген сакланамы? Бәлки безне тел яшерү чорында килен булып төшкән апалар да тыңлый торгандыр. Алар ниләр кичерде икән? 54-89-21 телефоныбыз. Иремнең әнисен назлап, әнкәем дидем үзем. Онытыйк әле без әйдә, килен кайнана сүзен. Гаиләләр гөрләшеп яшәй, барлык эшләр җайлана. Яшәсәләр гел дус булып, килен белән кайнана. Гаиләләр гөрләшеп яшәй, барлык эшләр җайлана. Яшәсәләр гел дус булып, килен белән кайнана. Борчу чыкса әнкәемнән, киңәшләр сорыйм тиз
кызганышлы ир утыртырлык тәхеткә үстергәндер улын әнкәй бары минем бәхеткә гаиләләр гөрләшеп яшәй барлык эшләр җайлана яшәсәләр гел дус булып килен белән кайнана гаиләләр гөрләшеп яшәй барлык эшләр җайлана яшәсәләр гел дус булып килен белән кайнана яшәсәләр гел дус булып килен белән кайнана Язмышлар ярында. Язмышлар ярында тапшыруын тыңлайсыз. Программабызны дәвам итәбез, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. 548921 телефоныбызга инде сорау бирелде. Хатны ишеттегез, килен кайнана темасы күтәрелде бүген. Сезнең дә үз тормыш тәҗрибәгездән чыгып әйтер сүзләрегез бардыр. Киленнәр, кайнаналар шалтыратсыннар һәм ир-егетләр сездән дә шалтыраулар көтәбез. Шуннан да кемгә җиңелсең? Шет ят гаиләгә яшәргә килгән киленгәме? Бәлек булганчы улын тәрбияләгән һәм аны башка хатын-кыз кулына тапшырган кайнанагамы? Һәм ике иң кадерле хатын-кыз арасында калган ираткамы? Ник күпләр әкияттәге 3 агач арасында удашып бәргәләнгән кешене хәтерләтә? Килен кеше, кием кеше дигән караш бүген сакланамы? Бәлки безне тел яшерү чорында килен булып төшкән апалар да тыңлый торгандыр. Алар ниләр кичерде икән? Рәхим итеп шалтырата аласыз, хәлемтәгә керүче бар исәннәрмесез? Алло, тыңлыйбыз сезне. Алло, исәнмесез? Исәнмез. Җимешем. Ага. Радио алгычын тавышын чак кына киметегез? Ассаламу алейкум, тагын бер тапкыр. Ва алейкум ассалам, тыңлыйбыз. Бик игътибар белән тыңладым, бик матур язылган. Мен моның бераз гына чамалыйм инде кем язганын. Таныдым кебек. Килен кайнана дигән мөнәсәбәтләр мине үземне дә бик кызыксындыра. Мин үзем инде 2 тапкыр кайнана булган кеше, шулай ук 2 улым бар минем. Кызым бар, 6 унугым бар. Мәсәле әйтим инде. Менә мондый киеренке мөнәсәбәтләр булганда, бергә яшәгәндә бик авыр инде ул. Мин үзем киленнәремне, мәсәлән, шулай ук менә үчтүбездәгедәй итеп, шул хатын инде ярарга тырышып каршы алдым шулай ук. Үзем янында яшәсеннәр иде дип теләгән идем. Ләкин нишләптер шулай ук аерым башка чыгып китүне кулай күрделәр. Балаларын да тәрбияләшергә риза идем. Кулдан килгәнне булышырга риза идем. Бөтенесе кул астында дигән фикерле теләгәнеңне куша, теләгәнчә җыкла. Бөтен эшне булышырга, ярдәм итәргә, өйдә үй эшләрен карашырга, аларны ял иттерергә риза идем. Менә шулай ук килеп чыкмады инде. Сәбәп нәрсәдә икән соң? Белмим, үзләре аерым гына яшәс килә бит инде хәзер күп яшьләрнең. Ага. Ерактагы кояш якты яна диләр. Сез моның белән килешәсезме? Ерактагы кояш яктырак яна дигән нәрсә белән килешәм. Мин моны үз җилкәмдә, үз тәнемдә, үз җанымда тотаган кеше буларак әйтәм. Ага. Бәлки аларның читтә яшәү яхшыгадыр? Бәлки яхшырактыр да, кем белсен инде барсында. Менә кай вакытта сүзләр килеп җитә. Ансы да бар, ерактан да килеп җитә. Кирәкмәгән сүзләр килеп җитә. Менә киленем шундыйрак сүз әйтте, шулай дип сөйләшү керек икән дигән сүзләр килеп җитә инде. Бик күңелгә авыр була. Менә бер генә шигыремне укыйм әле. Әйтегез. Сөйләшегез әйдә, сөйләшегез. Бер гөнаһым минем калмасын. Ходай сезне үзе ярлыкасын, телләрегез генә армасын. Сөйләшегез әйдә, сөйләшегез. Мин сезгә рәхмәт иләшим. Шунысына һәр чак канәгатьмен. Сөйләшәсез, димәк мин яшим. Сөйләшегез әйдә, сөйләшегез. Гаеп гөнаһларым юылсын. Җаныма тик назлар, сөенечләр, матурлыклар гына уралсын. Гайбәтемне минем чәчеп һаман үзегезгә язык җыясыз. Хак Тәгалә бары үзе белер, кемне калдырырга язасыз. Менә
шигырьләр язгалым инде мин аларга җавап итеп кой вакытта. Улыгызның хәле ничек соң? Менә ул бу чиракта кайсы якта? Ул инде ул мине дә бик яраткан кебек инде ул уллар. Аңа бик авыр түгел микән соң? Но мин инде нәрсә дип әйтәм? Улымның кайткан чагы да булды, җыенышып, үземә авыр вакытларда җыелып кайткан улым мин әйтәм, миңа рәнҗер, кире кайт бар. Хатыныңны нитмә рәнҗитмә дип кире җибәрдем инде мин үзем. Сездә дә шундый ситуация. Килен кеше, киң кеше дигән менә шундый әйтем яшәгән элек халкыбызда. Бүгенге киленнәргә туры киләме ул? Бүгенге киленнәргә белмим, кай чиракта гына бик кирәк кешенеке генә туры килә торгандыр. Мин үзем килен булып төшкән җирдә каршы әйтмидер идем. Без ул каршы әйтүне белмәдек. Мин яна каршы әйтү инде. Демәк, чирләр алмашында инде кешеләрнең карашы да үзгәрде, шулай бит? Карашлар үзгәрде, башка кыйммәтләр, башка вакыт, башка кешеләр дип әйтикме соң инде белмим нәрсә дип әйтергә дә бу очракта. Рәхмәт. Рәхмәт фикерегезгә. Рәхмәт шылтыратуыгыз өчен. 22 сәгать 35 минут дәвам итәбез әлеге тапшыруыбызны. Кайнаналардан шылтырау булды. Киленнәр бәлки безгә шылтыратырлар. Алардан индирәк ситуация икән. Алар нишле икән бу чиракта? Хәлемтәгә керүче бар. Хәерле кичләр булсын. Алло, исәнмесез? Исәнмесез? Мен өзім менә Нижекамский якларында яшәп, Сарман якларына килен булып төшкән кеше, килен кеше үзем. Сез килен кеше. Күптән килен булдыгыз инде. Хәзер инде 8 ел килен булып торам. Әле яшь килен рәтенә керәсездер әле барыбер да, бит әллә ни зур стаж түгел. Шулай да нинди нәтиҗәгә килдегез? Рәхәтмесең килен булу? Килен булу рәхәт. Ир белән хатын бер-берен аңлап, танып яшәгән очракта гына. Ике якның да ата-анасы кысылмыйча, ике якны да килен дә, ир дә, ике якны да тигез күрсә очракта гына тормыш тигез бара дип уйлыйм мин. Үзегезнең менә хәзер әле без кияүгә чыккан дәверләрдә әле икенче төрлерәк иде. Но хәзерге киленнәр малай кимсетеп тормыйлар инде алар. 8 елда инде үзгәрделәр дисез, бит? 8 ел эчендә үзгәреш булды дисез, шулай бит? Алар башкача хәзер үзгәрәк. Үзегезнең менә килен икәнегезне кайчан тойдыгыз? Кем сиздертте сезгә? Мин беренче көнне килен булып төшкән көннән үк тойдым үзем дә килен итеп. Кем куйды шушындый рольгә? Кайнана ничегрәк кабул итте? Аллага шөкер, алар кимитмәделәр, но төрле чага булды инде. Табакта шалтырамый тормый. Бундай чиракта ирегез кайсы якта? Минем ирем Аллага шөкер, алай нейтраль. Нейтраль. Шундый вакытта сүз әйтми алай. Җайлы икән аның эш алысы, бит. Рәхмәт. Менә шундый нейтраль ирләрдә булсын, бит. Шалтырата аласыз. Тагын иратлар бәлки сез дә шалтыратырсыз. Ничегрәк анда? Хатын бер яктан килеп сөйли, кайнана икенче яктан килеп шылтый. Сез нишсез икән бу чиракта? Хәерле кич исәнмесез? Исәнмесез? Хәерле кичләр булсын, тыңлыйбыз сезне. Килен булып төшкәнем. Кайчан? Исем әйтмим инде. 72нче елда. Әйе. Низагский районна. Шуннан соң әзәкенә вакытлар үтте инде, туйлар булмады инде безнең. Хәзер шуннан вакытлар әзәкә үтә башлады инде, без инде торабыз, ниде, общежитиедә. Әйе. Яңа шәһәрдә. Кайнана югалыйса янда. Рәхәт. Кайнана, әле без торабыз инде, без итәпкә шунда, анда да кертбез. Минем иптәшем менән дә прописан. Ул художник булып эшли. Хәзер шуннан бәтәш кайтабыз инде, күчтән эшләр алабыз, биянабызга. Алар да яшереп куя булманы. Кем яшереп куя? Минем биянам. Әйе. Биянай. Күчтән эшне. Күчтән эшебез. Мен янымда эше югында, какой сиңа? Сез мине гафу итегезме, конечно, те хурлап сөйләшү тоже әйбәт түгел бит, улы кеше мәрхүм инде ул бүген көндә. 6 яшына җитеп булды. Әйе. Орта фрага җиңәбезсен, хәзер шуннан бәтәш алайгынамызын, ошага осты килә бит, яшь, уже вакыты мин авырлы. Хәзер бәтәш осты килә, бу мин иптәшемнең исеме белән генә эндәшә. Шигыз ошага димей? Әйе. Иптәшем исеме белән генә эндәшә дигән, ул гына чыгара тиз була микәнни? Мин оттырап торам инде хәзер. Чыгып булмый яшәргә. Ашысы килә. Тамагы
Аша. Мен индики кайнаналар булган ай бит элек. Искитмел бу. Андан соң бик нык соран сенеге шыққанмын екенмін сондай отқаздан сорандар бұлар қазір алай ғана түзелмет әлі қазір бітінде мен декретта енді уақыт өтті қазір осты келі хаман желек уақытты яғни жай күні Желек бермелер. Қазір су қатан жиған желегім жашырып қойған қорбазына Не ишмесе. қорбазы бар бет Ай. бұрын заманда бұл айында 72 жыл менің ұлым туды қазір осты келе қойтқа шушы желек бізде бітінде шей ішу қойтып кіресті аны изесің тәмнәбінде шей ішесің Желек бермәделәр ай бит. Шундай сорауыбыз туа. Үзегезгә үзегез сүз бирмәдегезме? Үзем кайнана булсам мондый булмам дип. Бердем. Ә нинди булдыгыз? Сез нинди кайнана? Менә Аллага шөкер дип үлемендә үземчә мин шәккә булмадым. Шулаймы? Юк, миндә соранып дигән сыхар дип. Әниде дә булмады, безнең нәселдә юган диләрсә. Ага. Дуста яшисез инде алайса. Аллага шөкер. Кем юл куярга тиеш сезнеңчә? Ничек? Он белән хәпәтәм бүгенге көндә. О, алайса сез төрле яклап, сез кайнанада төшче дә алайса. Ярый, менә шундый безнең дә тыңлаучыларыбызның тормышында кызыклы шундый хәлләр дә булыр иде. Шуннан да хөрмәтле тыңлаучыларыбыз шалтырата аласыз, сагынчак кына шалтыраулар кабул итәрбез. Сездә ниндирәк фикерләр барсын? Кем бүгенге көндә юл куя? Бүгенге көн элекке чор белән чагыштырганда аерма зур әлбәттә. Килен роле урынында, кайнана урынында гына кала алмый. Бүген инде һәр кеше үзен-үзе хөрмәт итә. Һәр кешенең үз карашы дөньяга. Бүгенге киленнәр, бүгенге кайнаналар ничек икән безнең? Хәерле кич. Исәнмесез? Мин үземнең менә тоже килен булып төшкәнне хәтерләп утырам әле. Мин үземне бер вакытта да килен итеп сизмәдем. Менә бит. Минем мескен мәрхүмәкәем менә кайнанам дипломат. Ул шул хәтле мине йомшак иттереп сөйләшергә өйрәтте. Без бит инде бөтенебез төрле гаиләләрдә үскәннәр. Әйе. Менә аларның йортында кычкырып сөйләшү юк. Чиләкне, менә паму чиләген алып чыгалар алар, ни белән рукавица киеп, бер төрле чүпрәк тотып. Аны хатын кыз күтәреп чыкмый. О. Анда минем мәрхүм кайнатам урын менә нигә чиләккә тутырып керә иде мине утыннарны пич ягырга. Без бит инде авылда күтәреп керәбез, гуф идәнгә куйдык, чүпләр төшән иде. Менә шак каттадыр моның чисталыгына, бөхтәлегенә. Андагы менә искиткеч тәрбия. Сибенистә иштелә. Дипломат дидегез, ул бәлки югары белемле булгандыр, кайдадыр эшләйдеме, ничек? Юк. Кайнатам Нидә дубительный, нидә заводта эшләгән, кайнанам 3 класс белән картонный заводта. Менә бит. Демәк, бу аның нәселдән килгән шундый тәрбиясе. Бу искиткеч шундый тәрбия. Менә мин бер вакытта да сизмәдем. Миңа бер вакытта да алар килен дип. Демәк, сез ничек уйлыйсыз? Менә шу гаиләдәге, матур гаилә турында сөйләшәйек, илем тәзелде дә куйды. Менә нинди гаиләләр дә бар. Менә ничек матур итеп искә алалар, кайнаналар, шулай итеп сезне искә алырлык булсын иде дип дәшәсе килә бүген. Ого, безнең вакытта бетеп бара. Ярый. Инде без хәзер бу теманы йомгаклап шушы гасырлар буена формалашкан проблемага фән яңлатма бирүен һәм бүгенге хатта язылган ситуациягә хакында үзенең фикерен сорап, медицина психологы Галия Галимҗановна Кашаповага мөрәҗәгать итәрбез. Алло, исәнмесез? Хәй. Исәнмесез, хөрмәтле Күңел радиосын йокламыйча. Команда тыңлаучылар. Галия Галимҗановна, ишеттегез бүгенге ситуацияны, бүгенге хат, бүгенге ситуация хакында ниләр әйтә алырсыз? Бүгенге ситуация турында мин бер нәрсә әйтә алмас идем, чөнки бу бит конфликтный ситуация түгел. Бу инде үткән нәрсәне хикәя кебек итеп матур нейтраль гына әйтеп язган. Менә төрле кешеләр бар бит. Кешеләр төрле, рольләр төрле. Бу ханым килен вакытта да
яхшы килен булган, кайнана булганда да яхшы кеше. Менә шул яхшы, яраклаша белә торган, түзем кеше булган һәм шул рольне ул гомер буе уйнаган. Үзенең кайнанасы белән булган вакытта ул түзә. Яхшымы, ул начармы? Килене яхшы булса да, начар булса да, шулай ук бу кеше яраклаша торган кеше. Бу яраклаша. Менә килене яраклаштыра. Киресенчә, әкрен генә пространствоны билеп ала, әкрен генә үз сүзен сөйли. Һәм менә күке баласы кебек кысырыклап та чыгара инде. Шуңа күрә кешеләр төрле. Менә әйтеп киттеләр ханымнар, аларның һәрберсенең тәҗрибәсе бар. Бурыч белән хокук тигез булырга тиеш. Илек һәм хәзер дибез. Социаль нормалар үзгәреп тора. Без инде беләбез, элекке кайнаналар инде булган, дини вакытта революцияга кадәр кайнаналар инде булган, киленнәр инде булган китаплардан укып беләбез. Социаль нормалар, җәмгыять нормалары үзгәрәбез дип әйтәбез инде, гаиләдәге нормалар шулай үзгәреп тора. Без гаиләгә килен булып төшәбез икән, ул кеше килен гаиләдәге кагыйдәләрне кабул итәргә тиеш, киемдән дә кагыйдәләр формалашкан. Йомшак кына әйтеп әйтергә була, катгый әйтеп әйтергә була. Гомумән киленне үзенең законнарын, шушы гаиләнең законнары буенча яшәргә өйрәтергә кирәк. Никадәр генә йомшак, яхшы күңелле кеше булуга карамастан. Шуңа күрә әгәр андый законнар язылмаган икән, катгый итеп әйтелмәгән икән, бу законнар эшләмәячәк һәм киресенчә ул үзгә үзенең законнарын язачак. Гармония бозыла, хокук һәм бурыч дигән нәрсә бар бит. Менә бу улы яшьтәге ханымның инде бурычы булган, ул инде бурычын үтәгән, кайнанасын күмгән, матур гына яшәгәннәр, баласын үстергән. Моның инде хәзер хокуклар, хокук стадиясенә керә бу ханым. Ләкин хокуклар юк, алар күренми. Инде бу килен кашындагы бурычларын үти башлый. Менә монда инде социаль нормалар кискен үзгәрә. Бу инде киләсе гаиләгә, киләсе килен булып төшәсе, менә бу инде киленнең балаларына. Монда инде социаль нормалар бөтенләй башка. Бу кайнанасы алдында да ул үзенең бурычын үтәмәгән һәм киленнәре алдында да шулай ук ул бары тик аның хокук бурычлар булмаячак, хокук гына булачак. Шуңа күрә менә катгый итеп шушы гаиләнең нормалар белән таныштырмау, шулай итеп киленне яшьтән тәрбияләмәү, гаиләнең йөзе бозылуга китерә торган әйбер. Нәселнең дип әйтергә кирәк әйбет. Нәселнең. Менә бераздан темадан читкәрәк китеп нәрсә дип әйтәсем килә. Кешене гомумән беркемдә үзгәртә алмый психология буенча, ул үзенең вот урожай дибез бит инде, урожай картошки, урожай яблоко, алма инде бәрәңге. Ул шулай булып туган һәм шулай булып үлә. Аны дөнья өйрәтергә мөмкин. Дөнья, кеше түгел. Гомумән сопротивление дигән нәрсә бар бит. Менә фикер төрлелеге дигән нәрсә бар. Безгә инде нинди генә басымнар ясалмый. Нинди дә булса менә фикер җәмгыятьнең үзәген үзгәртә алса, менә шушы технологияне сәясәттә һәм башка күп өлкәләрдә кулланырлар иде. Шулай ук менә гаилә өлкәсендә дә кызганычка каршы кеше бик акрын бирелә тышкы тәэсирләргә. Менә шул доминирует аның үзенең хукукы, характеры. Радио, телевидение, газета информациясе күпләр тарафыннан провокация, ягъни тикшереп карау кебек кенә кабул ителә. Карыйбыз, шундый информация бар икән, мәсәлән, минеке алай түгел. Минеке үземчә. Һәркем нәтиҗәне үз эшчәнлегеннән чыгып ясый. Ягъни һәркем Американы үзе ача. Менә шушы әйбер тәрбия дип атала да инде. Кеше дөнья тәрбияли, шулай дип әйтәләр, дөнья тәрбияли дип, үзен-үзе тәрбияли. Бернинди тәрбиядә булмаган очракта ул менә калай инде пат иде, я киленгә, я кияүгә, кем моны подберет, үзенчә аны хезмәт иттереп яшәячәк. Шуңа күрә сез уйламагыз, үзеннән үзе төзәлер, үзеннән үзе үзгәрер, андый нәрсә юк. Әгәр сезнең гаиләгездә бар икән социаль үзегезнең семьяны культурагыз, сез аны югалтмагыз. Моны һичбер вакытта да югалтмый Азәрбайҗаннар, без аңлап бетерә алмыйбыз. Менә грузиннар бездән аермалы буларак, аларда инде картлар йортлары, нәрсә йортлары дигән нәрсә юк. Аларда инде чөнки ул не просто кабул ителми бу гаиләдә. Моны гомум бер җәмгыять контрольдә тота. Менә күршеләр бу хатынга әйткәннәр генә. Шарт куймаганнар. Син нәрсә, кемгә пример күрсәтәсең син булай итеп? Бар өеңә кереп кит, киленнәрен кусын. Әгәр киленнәр генә куа торган бар икән, шулай
Донской казахларда бар бу. Һәр кайсының бит закон язылмаган законы була, җәмгыятьнең шулай бит. Шуңа күрә менә булар үтәлмәгән, булар үтәлергә тиеш. Шуңа күрә һәр кайсыгыз белеп торырсың. Әгәр кеше үз бурычын үтәми яисә кеше хукуклар белән файдалана икән, димәк, ул культураны үзгәртә. Нәтиҗәдә булардан туган балалар газапланачак. Менә шундый. Шуны гына әйтеп китмәкче идем. Юкса, монда бит инде аерым проблема юк. Шулай. Зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, инде безнең әлеге тапшыруда даими чыгыш ясаучы һәм үзенең фәнни аңлатмаларын бирүче Галия Галимҗановна Кашапова булды. Һәр гаиләнең үз гореф-гадәтләре, йолалары, һәр кешенең тормышка үз карашы әйтеп үткәнебезчә, һәм менә булар гармониядә яшәргә комачаулык итмәсеннәр, киресенчә, мөмкинлек кенә бирсеннәр иде. Гаиләләрегезгә иминлек телибез һәм язмышлар ярдәмендә тапшыруны хатлар көтеп калабыз сездән.